Эфирда уймак тапшыру һәм без башлыйбыз. Бүген без командаларның көчләрен Акбас көрәш сараенда сынаячакбыз. Командалар бирегә. Алар бит безне эштә көтәләр. Алар янына киттем. Siz qayda икән, егетләр, кызлар, сәламнәр. Сәлам! Ничек кәефләрегез? Шәп, яхшы. Минекедән яхшылай. Әйдәгез сезнең белән танышып китик. Командагызның исеме ничек? Алиш Варислары. Алиш Варислары. Ни өчен командагызның исеме шундый? Чөнки безнең мәктәп Абдулла Алиш исеменә багышланган. Аха, димәк сезнең 20нчы гимназиягыз Алиш Варислар исемен йөртә. Аңлашылды. Ә менә кызлар командасының исеме ничек икән? Акалфак. Акалфак ни өчен? Чөнки без гимназиядә акалфаклар тегәбез, шигәбез дә. Ой, карагыз әле безгә шундый акыллы, тәртипле, матур, батыр егетләребез, матур кызларыбыз килгән. Уенны башлыйбызмы? Әйе. Уенны да башларга әзерләр. Димәк, озак көттереп тормыйбыз. Уенныбызны башлыйбыз. Киттек. Минем исемем Камил, миңа 10 яшь. Мин баскетбол белән волейбол уйнарга яратам. Буш вакытта мин дә футбол да уйныйм. Минем исемем Кабирова Азалия. Миңа 11 яшь. Мин буш вакытта футбол, йөзәргә яратам. Һәм минемчә ул спорт белән шөгыльләнсәң, син бик сәламәт кеше булырсың. Минем исемем Гарифуллин Адель. Миңа 12 яшь. Спортны бик яратам. Минем исемем Дилбәр. Миңа 11 яшь. Мин бокска йөрим. Буш вакытта мин футбол уйнарга яратам. Минем исемем Раил, миңа 11 яшь. Мин спорт белән шөгыльләнергә бик яратам. Мин футбол уйнарга яратам. Конькида шуарга, йөгерергә яратам. Минем исемем Зилә, миңа 11 яшь. Мин спортны яратам. Буш вакытымда мин футбол һәм йөзәргә яратам. Минемчә спорт булмаса без озак яшәмәс идек. Егетләр, кызлар, сез әзерме? Минем сезгә шундый бик нык җитди соравым бар. Бирсәм ярыймы? Әйе. Ярый инде бирә. Бирегәйме, ярый. Сезгә нинди күбрәк уйнар ошый? Волейбол, хоккей, баскетбол. Без спортзалда пионер баллар уйныйбыз. Футбол уйный. Беренче турда катнашу өчен сезгә командадан бер кешене сайлап алырга кирәк булачак. Сөйләшеп алыгыз әле. Кемне сайладыгыз? Камил. Камил, нигә сине сайларга булдылар икән? Кил монда, якын кара, кил. Минем янга бас әле. Ничек сине сайладылар? Раил белән Адель бу уенда уйныйсы килми. Ә менә безнең уеныбыз бик кызык булачак иде. Ярый. Булды. Вакытны тигезләп куйдым. Әлеге уенның кагыйдәләрен беләсеңме? Белмәсәң, хәзер аңлатып китәм. Бер катнашучының күзләрен бәйлибез. Ике калган катнашучыны кырыйга бастырабыз һәм җитәкләшеп кәрҗин ясап басырга кушабыз. Алар басалар һәм мин вакытны кушам. Ул безнең 2 минут эчендә кәрҗингә тупны ыргытырга тиеш. Кем күбрәк кәрҗингә тупны салар, шуның командасы җиңгән дип саналачак. Аңлашылдымы? Дәвам итәбез. 0-0, күрәсезме? Егетләр, сез әзерме? Камил, син әзерме? Әйе. Егетләр әзер, Камил әзер, мин әзер. Нәрсә көтеп торабыз? Башлыйбыз, 3-2-1 киттек. Тизрәк, йөгерәбез, тупны алып киләбез, бирәбез. Ыргыт. Салып булмый. Егетләр, сез бит урыннан күчә аласыз. Кәрҗиннәребез бернең бер урында тормый. Егетләр, ярдәм итегез, ничек аңа ыргытырга кирәк? Һаман кертә алмыйлар, безнең инде 20 секунд вакытыбыз узып китте. Оп. Егетләр, әйтегез аңа ничек ыргытырга кирәк? Әз генә калды, безнең кәрҗинебезгә керә язган иде инде топ. Әйдә. Егетләр, аңлатыгыз аңа ничек ыргытырга? Ул бит сезне күрми, ә сезнең әйтергә мөмкинчелегегез бар.
әзгенә керә язды, ләкин безнең кәрҗиннәребез бер урында катып калдылар. Күрәсезме, безнең нинди хәрәкәтчән тиз уеныбыз. Аха, берәү булды. Әйе, тизрәк һәм шулай безнең 1 минут вакытыбыз калды. Егетләр, әле сез берне генә кертегез. Икәү булды. Карагыз әле, булар уенның тәмен аңладылар ахрысы. Тиз. Икәү булды. Өчәү. Айда. Кермәде, 3 тапкыр булды. Безнең 1 минутта 27 секунд әлеге вакытта. Тиз, әйе. Менә безнең кызларыбыз да ярдәмгә ашыга, чөнки уеныбыз кыза. Тизрәк. Ничә булды кызлар? 4 булды. Карагыз әле, кызларыбыз карап сыкланып, онытылып та киткәннәр. Менә хәзер 5 булды. Вакытыбыз әз генә калып бара, тизрәк. 6 булды. Әле сезнең 4 секунд бар. Өлгерсәгез җитшәт, өлгермәсәгез юк. Һәм вакытны туктаттым. Әфәриннәр. Камил, күзләрне салсаң да була. Егетләр, безнең Камилебез алҗамады. Ул бер урында гына торып, рәхәтләнеп басып торды. Менә әгәр дә сез иң башта мин катнашам дигән булсагыз, сез дә шулай басып торган булырдыгыз. Шулай бит. Ләкин сез аңа әйтә алайдыгыз, ничек ыргытырга икәнен. Менә сез әйткәннән соң безнең Камилебез төп төгәл иттереп безнең кәрҗинебезгә тупны сала башлады һәм ул безнең 2 минут эчендә тупны 6 тапкыр кертте. Әлеге уенны безнең кызларыбыз ничек йырып чыгар икән, хәзер бик тиздән белербез. Тупны миңа калдырсагыз була. Кызлар, килегез. Кем безнең тупны атачак? Зилә. Кызлар әзерме? Әйе. 1, 2, 3 киттек. Берәү. Егетләр, без санап миңа ярдәм итсәк, кызлар, вакыт бара. 2. Тизрәк. Зилә, без берни дә күрми, тупны таба алмыйбыз генә. 2 булды. Әйдәгез, моны читкәрәк алып куям. 2, 3 булды. Алсын инде, ала икән, алып тора. 4. Егетләр каушый. Санамыйм, чөнки кызларыбыз безнең сызыктан чыкты. Менә шулай. 4 булды әлегә кадәр безнең. Кызлар, санамыйм. Чыга икән, санамыйм. 4 булды әлегә кадәр. Зиләгә әйттегез, ничегрәк ыргытырга икән. 4 булды. Вакыт безнең 1 минут вакытыбыз узып китте. Сый бетмәде, саналмый. 5 саныймын, чөнки төп төгәл кәрҗиңгә килеп керде. Егетләр кауша беткәннәр. Кермәде. Әз генә калды. 1 минутта 22 секунд. 6 булды. Булмады безнең. Тизрәк. Опа. 1:45 егетләр вакытны сорый. Тизрәк. Егетләребез вакыт әз калган саен сөенәләр. Шулай итеп 4 секунд тизрәк. Шулай итеп вакытны туктаттым. Кызлар, сез безнең 2 минут эчендә 6 тапкыр тупны кәрҗиңгә салдыгыз. Котлыйм. Егетләребез сөенә инде, алар җиңелмәде бит бу уенда. Ләкин сез күбрәк тә кертә аладыгыз, ләкин сез безнең кагыйдәләрне буздыгыз. Менә киләсе турда да кагыйдәләрне бузырсыз микән? Карарбыз. Егетләр, әзерме? Әйе. Әзер. Димәк, икенче турга киттек. Ниһаять, икенче турга килеп тә җиттек. Арыдыгызмы, егетләр, кызлар? Арымадыгызмы? Ярый, бик яхшы арымавыгыз, чөнки безнең хәзер алда бик күп көч куясы булачак. Сезгә хәзер командадан бер кешене сайлап алырга кирәк була. Сөйләшегез, сайлагыз. Иң көчлесен сайлагыз. Мин безнең караучыларыбызга әйтмәдем, кемне сайлаганыгызны? Кемне сайладыгыз? Аделне сайладык. Кызлар кемне сайлады икән? Дилбәрне. Дилбәрне. Нигә Дилбәрне сайладыгыз? Ул бик көчле кыз. Көчле кыз.
Şu yabuk kichkinagina qiz kuchli deysizmi? Men kuchli deb o'zimni meni abim so'g'isharga yaratdi. Menda ana jingam bor. Shunga degashdan qo'rqib qo'ydim. Biz hozir sug'ishmayapmiz, yaraymi? O'tiribgina o'ynayapmiz. Hozir sizga qoidalarni anlatib ketay. Siz mana shulay bir-biriga ziyonga bosasiz. Hozir sizga bek jingil bo'lmayacak. Bilasizmi nima uchun? Nishin. Chunki siz hozir qo'llarda yugurishashaksiz. Hozir bizning zilamiz bosib turashaq, Dilbar shulay yotda, zila bizni oyoqdan tutdi. Mahal yo'lsagizlar bo'lar, qo'yib tur, yo'l. Ori ko'rmagazaliga. Siz hozir tutasiz. Zila bizni yugurib borak, aligi qopma-qarshi yoqqa aylanib chiqa bizning kegilni, ham bizning Dilbarni qo'ya. Ana endi bizni ikkinchi qatnashuvchimiz bizning Zilaning Dilbarning oyog'idan olashaq, ham bu yoqqa yugurib kelashaq. Qaysi komanda birinchi kelib jetdi, shuning komandasi yenggan deb topilashaq. Qizlar, yigitlar, so'rovlaringiz bormi? Aha, so'rovlar ko'ram, yuguram. Endi so'rov bor. Mana tegi qatnashuvchi olib keladi. U menda qolami yilitigida yugurib. Ayyo, u menda kela, ana endi men menda seni chaqirg'ashdan, lekin menda qolashaq. Ana chaqirashaqmi, hamma ana mening yonga kelashak. Shunda da so'rov bor, oxirisi. Kelam. Dilbarni tutib kela, onlari u mendan qola, men Zilani andalib bormaydi. Ayyo, yaxshilay bizni qatnashuvchilarimiz aligi kegilni aylanib o'zarga tish bo'lashaqlar. Hazırmisiz? Qatnashuvchilar hazır, men hazır. Men ana tezliklarga men bit bosib qarab quna turam havolarga. 1 2 3 boshladik deyam. Ketdik. Tezroq. Jon bo'lsa da o'tib turing hali. Qizlarimiz shulay aytib, "Siyeneler, bikni g'aytirib, afarinlar." Qizlar shulay aytib, 2 o'yin natijasida endi o'zlarining kasalaridan 2 balni yeb qo'ydilar. Yigitlar endi birinchi o'yinda da jingganlarda hozirgi vaqtda ularning 1 bal. Nima uchun siz jingildingiz yigitlar? Tatashibsi. Kimdir Adil oyoqlarini silkidi. Aha, narsa ham biz solishganda u tezroq yugurib ketdi. Adilni shulay jitiz deganingiz qara, oyoqlari demakani ko'proq jitiz ekan, shulay bet. Chunki qo'llari bek akirna bordi. Mana 3-turda bizning qaysi komanda jingar ekan? Bek tizam bilib biz olg'a ketdik. Mana yugura 3-turga kelib tashidik. Oldagi turda kimdir qatnashmay qoldi. Shulay bet. Kim qatnashmish shu gala. Aha, reaksiyangiz bek yaxshi ekan. Hozirgi o'yinda da biz sizning bilan ozgina shugalab o'ynayapmiz. Hozir biz sizning bilan bekni qiziqli bol bilan o'ynayapmiz. Ammo lekin aydagiz bosaq da bo'ladir endi. Qaysi komanda birinchi bo'lib boshlar ekan? Keyin aydagiz men sizni hozir sonim. Qaysi komanda jinglar shul boshlayshaq. Beraymi? Ekim, bag, qayiq, saka, mayli, vulqa, Rimshikmi? Rimshik. Sin qolibdir. Endi shiq. Siz shiqdingiz, demak bizning hozir haligi komanda qoldi. Ular bizning birinchi bo'lib boshlayashaq. Rail kel mening yonga. Yigitlar siz qolsangiz bular. Rail, hozir senga shu bovni olirga kerak bo'lashaq. Ham aylandirga. Kim bizning bunda tag'in jetmay? Kundashlar jetmay. Kundash komanda, qizlar keligiz bizga. Sen qolibdir. Әлгі o'yinning qoidalarini anlatib ketdim. Bizning bunda qatnashacak 3 kishi. Birisi bir komandadan, ikisi ikkinchi komandadan. Әлгі o'yinda qatnashuvchi 1 kishi bizning kundash komandaning 2 kishisin tezgina bizning aylanadan chiqarib jibarga tish bo'lacak. Nishik etib, skalkalka yordamida. U bizning shulay turib aylantirashak skalkalkani, shu vaqtda agarda boshqa kundash komandaning kishilarini skalkalka tiya, hamalar bizning aylanabizdan chiqib ketashaklar. Әлгі o'yinda bizning o'ynashimizning maqsadi kundash komandaning kishilarini tez orada bizning әлгі maydonchiqdan chiqarib jibararga. Ammo әлгі bizning qatnashuvchi kundash komandadagi kishilarni әлгі maydondan chiqargandan so'ng biz vaqtni to'xtatamiz ham kundash komandaning vaqti bilan chog'ishtiramiz. Kimning vaqti azroq, shu jinguvchi bo'lacaq. Bosig'iz o'zingiz tilagan yerga vaqtni qo'sharga hozir 3 2 1 ketdik. Aha, tiydi, kelmanda zila bizning yonga. Ketdik. Vaqtimiz bora. Nig'isga ko'tarasin. Ishga ko'tarasin.
Men 5 sekund vaqt beraman, chunki sen bizning qoidani buzasan, bek üstga ko'tarasan, men sanalayman. Haliga 5 sekund vaqtni beraman. Ayda aylantir, vaqting bor bu. Kutib turma meni, üstga ko'tarma. Aha, to'xtag'ach bizning vaqtni to'xtatam, tiydi. Rail, qoidalarni buzarga yaratasың endi shilaymi? Ha? Nega buzding? Jingasi keldimi? Jingasi kel. Подводить итәргә. Подводить. Малайлар тырышты бит, көч барлык көчен койды. Безнең Али Жварисларының вакыты 29 секунд иде. Ул актиган вакытта, ләкин мин ул кагыйданы бузганга күрә 5 секунд өстимен. Математиклар бармы? 29-га 5-ни кушкач ничә була? 34. Әлеге команданың безнең 34 секунд. Азали, әйдә безнең мәйданчыкка кер. Егетләр, нәрсә эшләргә кирәк икәнне беләсез. Кирәгез мәйданчыкка. Әз генә менә безнең бауны ал һәм кулыңа булай торып урап ал әле. Менә шулай. Алай җиңелрәк булачак. Әйе. Әзерме? Әзерме? 3, 2, 1 киттек. Тизрәк кирәк, вакытың бара. Булды, тиде. Әзген күтәрмәде. Чык, вакытың бара синең. Безнең Камилебез кагыйданы бузарга әз генә кала, аңа кызылдан чыга. Ләкин чыгып бетмәгән. Тизрәк. Тизрәк кирәк, Азали. Азали үзе дә буталып бетте. Әйе, Камил, безнең кызыл сызыктан чыгарга ярамый, Камил, вакытны туктатам. Кызларыбыз күреп талган, безнең егетләрбез 38 секундта турдылар. Димәк, нәрсәне аңлата бу сүз? Егетләр җиңгән дигәнне аңлата, афәрин, котлыйбыз. Әлеге безнең 3 тур вакытында ак калфак безнең 2 балл җыйды. Шулай ук безнең Али Жварислар ничә балл җыйды? 2 балл җыйды. Без сезне котлыйбыз, афәриннәр. Әлегә кадәр безнең исәпләр тигезләште. Менә 4нче турда кем җиңәр икән? Бездән аерылмагыз. Без 4нче турга киттек. Менә шулай торып безнең нәтиҗә ясаучы 4нче турга килеп тә җиттек. Әлеге 4нче тур безнең эстафета булачак. Уенның кагыйдәләрен аңлатып тормыйм. Күрсәтәм, карагыз. Җиңер өчен нишләргә кирәк? Җиңергә. Җиңер өчен җиңергә кирәк. Аңлашылды. 1-2 вакытны куштым, киттек. Җанатып торабыз. Ул инде әгәр дә безнең гантелләр белән эшләгәндә саныйбыз. Аха, кертмәде. Кертмәде, вакыт бара, тизрәк кирәк. Булды. 1, 2, йөгереп киләбез. Тупны куябыз, 5-ни бирәбез, тупны куябыз, һәм икенче кеше китеп бара. Афәрин. 1, 2, саныйбыз, 3, 4, 5. 1, 2, булмады. 2, 3, 4, 5 булды. Тупны алабыз һәм йөгерәбез команда янына. Тизрәк, тизрәк. Тубыбыз чыгып китте. Кызларыбыз ярдәм итә. 5-ни бирдек, димәк йөгерәбез. Әлеге вакытта безнең 1 минутта 10 секунд. Булмады, эләкмәде.
булабыз кегелне аударырга туп белән тибеп. Әфәрин, Раил! Тизрәк йөгерәбез. 1, 2, 3, 4. 1. Булмады. 1, 2, 3, 4, 5. Тупны алабыз һәм минем янга йөгерәбез. 5-не бирергә әзер. 5-не бир. Булды. Шулай итеп вакытны туктатам. Сезнең вакытыгыз 2 минутта 3 секунд. Кызлар, сез әзерме? Вакытны кушам. 3, 2, 1 киттек. Дилбәр. Аха, дәвам ит. Калдыр безнең кегелне. Мин үзем барып торгызып куям аны тиз генә. Сагырак. Әфәрин, тизрәк йөгереп киләбез. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тупны алабыз һәм йөгерәбез. Команда янына 5-не бирергә әзерләнәбез. Тупны куйдык. Киттек. Дәвам итәбез. Вакыт бара. Курыкма, аударган кегелләрне мин үзем торгызып куячакмын. Синең максат барып кегелне аударасың. Unutmayız. 4 тапкыр ясайды бит. Yok, 4 кенә тапкыр дигетләр тиз генә барып берне ясыйбыз. Йөгер тизрәк, йөгер. 5-не бир. Менә шулай кызлар, без тыңлап бетермәгән кагыйдәләрне тизрәк. Ауган кегеләр өчен бер дә борчылма, кайгырма. Haydi, zile. 1, 2, 3, 4, 5. Zile. 1, 2, 3, 4, 5. Haydi. Stop. Tizrek. Бишне вакытны туктаттым. Күрсәтме? Юк, күрсәтмим. Киләсе турда әйтәм. Әйтиммесең инде вакытны 4-нче турның, кызларның. Тизрәк беләсегез киләме? Ярый, алайса әйтәм. 4-нче турда безнең 20 секундка иртәрәк килеп, Алиш Варислар командасы җиңде. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Кызлар, бердәм моңсуланмаска сезгә киңәшләр бирәбез. Инде гомуми уенның нәтиҗәсенә килсәк, безнең 4 турда 3 балл җыеп, Гита командасы җиңде. Без сезне котлыйбыз. Кызлар, сез бердә моңсуланмагыз. Без сезгә уңышлар теләп калабыз. Киләсе тапшыруларда, киләсе уеннарда үзегезнең тормышыгызда, дәресләрдә 5ле билгеләре алырга. Без сезнең белән дуслар, сау булашабыз. Сау булыгыз.